إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Barcha maqtav hamd sanalar bizni yo'qdan bor qilib, turlidan-turli ne'matlarini berib turuvchi Alloh subhanahu va taologa tegishli. Ham bizga shu ko'rkam komil islom dinini olib kelgan, jannat yo'lini bizga ko'rsatib, uyratib qoldirgan suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ruhina, ana ahli baytina turi bizdan chiqqan salovat shariflar borib erishsa edi. Alhamdulillah Alloh taolo bizni o'zina yaqin ayirga deb, ana zikr etirga deb Alloh yurtuna jidi. Ham biz shu juma kunni va'zlanamiz, ilm olamiz, ham endi eng buyuk amirni Alloh taolaga ibodat qilib namoz o'qiymiz, zikr tasbihlar aytamiz. Mana adam bolasi, musulmon kishisi, iymon ahli o'lgandan so'ng яңа тормыш башлауына шанырга тиеш. Ягъни кыямат көне булып, я ул җәннәтле, я җәһәннәмне була. Һәр бер мусульман кешесе моңа инана, шана. Һәм шуңа да ул дөньясын ике кош канаты кебек тигез алып бара. Ул тормышында кәсеп итә, акча эшли, һәм ахирәттә дә йортлы булыр өчен, бәхет сәгадәткә ирешеп, җәннәтле булыр өчен игелекле, изге, хайырлы гамәлләр кылып, әҗр савап туплый. Әҗр савап безнең ахирәттә җәннәткә керер өчен кирәк булса, акча инде сөйләп тә торасы юк, бу дөньяда тормышны алып барыр өчен кирәк. Менә шуңа да шул нияттән мусульман кешесе бу дөнья белән генә шикләнмичә, кайгырта, уйлый, ничек соң әле мин җәннәтле була алам. Хәтта ул уйларга тиеш, менә бу дөньядан киткәннән соң да нинди гамәлләр кылып була икән, мин кабергә кирип яткачта миңа әҗре килеп тора торган игелекле гамәлләр кылып була микән дип уйланырга, фикерләргә тиеш. Менә без бу дөньяда да беләбез, кайбер кешеләр акчасы күбрәк җыела икән, инвестируй итәләр, шулай бит, акцияларга, берәр төрле заводларга, стройкаларга акчасын әйләндерә, шулай бит. Үзе эшләмәсә дә акчасы эшли. Анда ай ахырындамы, ел беткәчмәйне шушы акчасыннан күпме кирем кирде, дивиденд ала, шулай бит. Кирем. Моны инде яшьләр бик кызыксына бүгенге көндә, интернетта бик күп шулай бит, кая инвестируй итәргә, кая ничә процент дивиденд алырга, моны кеше бик каты өйрәнә, кызыксына. Әмма җәмәгать, без менә шулай ук кызыксынырга бурычлыбыз, җәннәтле буласыбыз килсә, менә кабергә кирип яткачта нинди инвестицияларыбыз безгә әҗр, савап рәвешендә дивидендлар китерә икән кабердә ятканда. Аллаһ Тәгаләнең бер киң рәхмәте белән Аллаһ Тәгалә адам балаларына мөмкинчелек бирә, бу дөньядан Аллаһ хузурына күчкәннән соң да әҗр савапларын китереп биреп торуны. Пәйгамбер саллаллаһу Баззар исемле хадисләр җыентыгы бар, Муснад. Шунда хәсән дәрәҗәсендәге бер хадистә әйтте: "Саб'a яҗри лил-'абди аҗруһунна мин баъди маутихи ва хува фи қабрихи." 7 төрле гамәл бар ди.
Адам баласы кабергә кирип яткачта, бу дөньядан китеп, Аллаһ хузурына күчкәннән соң да, шушы 7 гамәлнең ди әҗере килеп торачак ди кабердә булган вакытта ди. Һәм санап китте. Ягъни инвестиция нәрсә киләчәк тормышыбызга. Үлгәннән соң да дивиденд аласыбыз килсә, менә шушы хадис белән безгә амал кылырга кирәк. Без беләчәкбез, һәм белгәннән соң безгә тырышырга кирәк, әгәр дә без җәннәтле әҗер-саваплар килеп торуын телибез икән, шушы амалларны кылырга. Иң беренчесе ди, мен аллама илмен. Иң беренче, иң фазилатлесе ди, файдалы гыйлем өйрәтеп калдыру. Ягъни шәкертләр, менә бу күрсәтә укытучы, муаллим, остаз нинди зур әҗергә лаеклы һөнәр икәнен. Бөтен файдалы гыйлем керә монда. Әгәр дә син дөньяви яктан да, дини яктан да берәр шәкертне Коръән укырга, намаз укырга, тәһарат алырга, дуга кылырга өйрәттең икән, шушы шәкерт Коръән укыган сайын, син өйрәткән дугалар белән дуга кылган сайын, намаз укыган сайын сиңа әҗер бара, чөнки син өйрәтүче булдың. Шушы яктылыкны, шушы туры юлны син күрсәтүче булдың. Яки берәр кешегә дөньяви яктан һөнәр өйрәтеп калдырдың ди. Мәсәлән, балта остасы яңиме? Бер яхшы гына кешене таптың да, эшкерсез күңел белән өйрәтеп калдырдың шушы һөнәреңне. Шушы кеше шушы һөнәр белән кәсеп иткән сайын, гаиләсен туендырган сайын сиңа әҗере бара, чөнки син өйрәттең аңа. Син шушы һөнәр ачкычын аңа тапшырдың. Әдәп әхлак нигезләрен өйрәттең икән. Сәүдә кылырга өйрәттең икән. Кешегә нинди генә файда өйрәтмәдең, һәм синнән алып шушы файданы тормышында куллана икән, шул кулланганчага хәтлек сиңа әҗере барачак. Гыйлем. Гыйлем менә иң хәерле гамәлләрнең берсе. Менә карыйк Әхмәд Хади Максудине. Шулай бит, Муаллим Сәни китабын белмәгән мусульман кешесе юк. Азия илләрендә дә, шулай бит, бездә дә, бөтен мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә Коръәнне укырга өйрәтәләр шушы Муаллим Сәни китабы белән. Шулай бит, юка гына бер брошюра. Әхмәд Хади Максуди. Юка гына. Әмма карагыз, шушы юка гына китап белән ничә миллионлаган, хәтта бүгенге көндә инде миллиардлаган мусульман нишләде? Коръән укырга өйрәнде. Һәм карагыз, күпме әҗер бара шушы кешегә, бары тик бер китап белән генә. Карыйк Ризаетдин Фахриддиннең шулай бит, күпме хезмәте бар, күпме китаплар бар. Аларны укыган сайын әҗер бара. Сән Рашид Абыстай Исхакыйның намаз укырга өйрәтү китабы бар. Кичкенә генә бер китап, шулай бит. Мин үзем дә, сез дә шушы китаптан намаз укырга өйрәндегез, шулай бит. Карагыз, күпме әҗер бара шу Абыстайга. Үзе монда безнең арасында булмаса да, аның исеме яши. Шушы галимнәр, шушы остазлар, шушы укытучылар үзләре бу дөньядан китсә дә, нәрсә? Исеме яши. Аларны зикр иткән сайын, аларга кеше, ey Раббым, шушының китабы белән өйрәндем, шушы укытучым өйрәткән дип, кеше, адәм балалар нәрсә? Дуга кыла. Шуңа гыйлем, укыту, хәерлеккә өндәү, иң хәерле гамәлләрнең берсе булып тора. Һәм икенчесе ди, әу әҗра нәһран, әу хафра би'ран ди. 2 белән 3 керә инде. Ким ди шишмәләр ясатып төзекләндереп калдырса, берәр авылда, берәр җирлектә су юк икән, кое казытып калдырса, шушы шишмәдән кеше су ичкән сайын, су алган сайын, шушы казыткан куедан кеше су алып кулланган сайын, бу кешегә нәрсә ди? Савап бара ди. Менә хәзер инде сулар кирде инеме, бик кеше теге әһәмият бирмәскә мөмкин, ә бар бит шундый авыллар, башка регионнарда су кирмәгән. Шулай бит. Мәсәлән, куе казыттың икән, менә күргәнегез барлар, Африка илләре тилмерә, шулай бит куелар казыталар. Кеше шунда куе казытып шишмә ясатып куя икән, шушы шишмә кипкәнче, куеда су биткәнче, бу кешегә нәрсә бара? Әҗер савап бара. Сән белдең, бер
карт әбинең яки бабайның, бер тол хатынның өенә су кермәгән икән. Син әзрәк кенә артык акчам бар, әйдә булышыйм әле, әҗере булсына, су керттең икән өенә, шушы судан ашарга пешергән сайын шулай бит, посуда юган сайын сиңа нәрсәсе бара? Әҗере бара. Карагыз, менә бу су ишертү, су бирү шундый зур әҗерләрдән санала. Мәчеткә бойлер, бойлер түгел, күллер алып куйдың икән, кеше шушы суны эчкән сайын сиңа әҗере бара. Хәтта менә Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдистә менә бу су ишертүнең файдасы нинди зур әҗергә лаек булган бер хәдисендә китереп китәсем килә. Бухари Муслим җыентында килә. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: "Бәйна раҗулун би тарикин иштадда алейхи аташ фаваҗада би'ран фаназала фиһи фашариба." Бер кеше ди шүлдән барганда, шүл, пустыня, шулай бит, ничек эчәсе килә, шулай бит. Үләргә дә мөш, хәтта шуңа эсселектән кибеп, сусап. Бик каты сусаганнан соң бер кое таба. Элек беләек, шүлләрдә шушы су бик кирәк булганга кое казыйлар. Бик ерак араларда кыелар бар. Һәм бу кешедә кое табып шатлыгыннан шушы кыега төшеп су эчә. Һәм кыедан чыкса, күрә фаваҗада ثم خرج فإذا كلب يلحث يأكل الثرى من العطش. Бер этне күрә, кые кырыенда теге дымланган, кые кырые дымланган була, су белән битен су алып чыккач, тамчылары тама шушы дымлы җирне ялап тора бу эт, сусауны басыр өчен, дымлы җирне ялый. Һәм кара әле ди, бу эттә нәкъ минем шикелле сусаган бит ди. Бу да минем шикелле тилмерә ди, суга ди. Моның да бит эчәсе килә. Һәм киредән янәнән төшеп китә кыега, һәм аяк киемен салып, нишли шушы аяк киеменә су тутырып, шушы эткә эчертә. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә ди? Менә шушы изгелеге өчен Аллаһ Тәгалә ди, "Фәшәкәраллаһу ләһу фәгафара ләһ." Аллаһ Тәгалә моңа рәхмәтен белдертеп ди, аның бөтен гөнаһларын ярлыклады һәм икенче бер риваятта килә, җәннәткә кертте дип. Бер шушы кичкенә гамәле, ни өчен? Ихласлыгы. Карале, бу да минем шикелле. Акча да өмет итми шулай бит, акча да бирә алмый шулай, мактый да алмый. Чын ихласлык. Нәрсәсе? Шушы авыр сусаудан шушыны исән калдыру. Һәм нәрсә ди? Һәм сахабалар гаҗәпләнә. "Ва инна лана фи баһаим аҗран." Без ди хайваннарны ашатып, ишертеп тә ди әҗр ала алабыз мәллә ди. Гаҗәпләнәләр. Нәрсә ди Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям? "Фи кулли зати кабдин раббатин аҗр." ди. Һәр бер җан иясенә ди изгелек кылу ди, әҗр савапка лаек ди. Урамда бер мәче йөрде икән, сөт салдың икән, бер ипи кисәгә бирдең икән, әҗр бара. Берәр нинди менә кыш көннәрендә шулай җимлек куйдың икән, кышлар килеп ашаган сайын сиңа әҗр бара. Һәм дүртенчесе гарсун нахл ди. Агач утырту ди. Җимеш бирә торган агачлар, ягъни үсентеләр үстерү. Алма агач мәчияме, крыжовникма, карлыганма шулай менә җимеш бирә. Һәм шушы агачтан кеше алып алмасын, чиясен ашый икән, моңа ди нәрсә ди? Әҗр бара ди. Менә әле тагын бер хәдис моңа туктап китәсе килә. Теге элекке вакытларда монда кайберәүләрегез дә сөйләгән бар бит инде. Малай чак вакытта күршенең киреп алмасы тәмле дип күрмәгәндә шулай бит. Алмасын ашаганык, чиясен ниткәник, бакчасын басканык дип сөйлиләр бит. Әйе, бу караклык ярамый, әмма карагыз. "Ма мин муслимин ягрису гарсан илля кана ма укила минху лаху садақа." ди. Адам баласы берәр агач утыртты икән ди, җимеш бирә торган ди. Һәм кеше шуннан ашады икән ди берәр кеше, аңа садақа бара ди. Һәм карагыз, безнең шушы тема нигә кайтабыз, мисалга. "Ва ма суриqa минху лаху садаqa." Һәм хәтта урлап ашасалар да ди, бакчага кирип алмагачны ашадылар икән шулай бит, яки чиягны, яки крыжовнигны, сиңа садақа бара ди. Әйе, теге гөнаһ кылды, урлады име, сиңа садақа булды, кара ничек выгытны шулай бит. "Вала ярзуху ахадан илля кана лаху садаqa." Берәрсе алып кына китсә дә, менә теге була бит, үтеп барасың, берәр кешенең синең якка урамга чыгып торганда, чиясе анда алып китте икән ди, сиңа садақа бара ди. Һәм икенче риваятта килә, шулай Муслим хәдисендә,
فلا يغرس مسلم غرسا فيأكل منه إنسان ولا دبة ولا طير إلا كان له صدقة. Кіші бірер ағаш, жеміш бере тұрған өсінті өстірді екен де, кімген ашамасын де, кіші ме де, бірерінен де хайуан ма де, құш ма де, жәнлік ме де, біжек ме де, ашап кетті екен, сені садаққа бара. Қай бір ашушыға бетін, шылай бет қарғалар алмағашын шоқып кетті анда, шылай бет. Яки анда Виктория жиләкләрне үстерәсең сөйбеп карап инде. Чыпчылар килеп ашап кит, ашушыга инде шулай бит. Әмма нәрсә? Садака. Кара, үсемлек үстерүдә динебездә нинди зур бакчачылар, кем инде теге бакча эшен ярата, алар бәхетле кеше икән. Чөнки күп агач кала, үлгәннән соңда кем генә ашамасын, хәтта караклар ашаса да, аңа нәрсә бара? Әҗер бара. Менә бакчачылар шатландыра кирәк шушы хадис белән. Бар бит шундый кешеләр, кайбер әби бабайлар бар, теге бөтен кемгә белә нәрсә утырта, гел бер нәрсә утырта шулай, я карлыган утырта, я кружовник утырта, я шия утырта. Баламды, менә ишеткәнем әле саваплыды, яшь вакытта күп гынахлар кылды инде, бәлки шушы үсентеләр, агачлар утыртып, шушыннан без үлгәнчә хайваннар, кешеләр, оныкларның оныклары ашап, бәлки шушыннан әҗер алып, Аллаһның рәхмәтенә ирешербез дип, шундый кешеләрне дә ишеткән, күргән бар. Һәм бишенчесе ди, бәнаул мәсәҗид ди, мәчетләр төзү ди. Кемдә кем мәчет төзеп калдырды икән, яки искергәннән соң мутлап калдырды икән, шушында мәчеткә килеп, кеше намаз укыган сайын, гыйлем алган сайын, Аллаһны зикр иткән сайын, аңа әҗере бара. Һәм әле шунысы да бар, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган Hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men bana mesciden lillahi yebta'i bihi vechallah bana Allahu lehu beyten fil cennet. Kimde Allah rizalığı için, Allah'ın бар tek ecir savabını gına ümit etip, maktavında tilemi, gazet yazılarında tilemi, rahmet hatı da kütmeyi, birini bulakta, birini dan şöhrette tilemi, бар tek Allah Teala'nın ecir savabını ümit etip meşit düzüteyken de Allah Teala bu kişiye de cennette yurt düzüyeşekti. Çünkü meşit Allah Teala'nın en yaratkan jiri. Şunda en yaratkan jirler meşit bulgan küp jirler. Şuna göre bit, bizim halkta da bir şunday oңай yaxşı sıfat var. Birer avul bulsunma, jirlik bulsunma. Elikige әби babaylar da birer koya Irakka köşineler iken, tarihka qaytsak, anda Sibirge sürgenler bit indi, başka jirli dinlerin sakları için köşkenler. Hatırlamıyorum, şol Sibir'de indi bir tarihten bir özüge okuganıyım. 3 gaile köşinip gider şol Sibir'ge taba. Dinlerin sakları için. Şunda köşinge şu 3 gaile jıyılışıp en başta meşit tüzüyler. Meşit tüzü bitirgenden sonra onları her bir sözüne itüzürüge tutunar. Kara babaylarımızda nindi güçlü kuvvetli örnek tarihka qaytsa. Hem şundap da meşit bulgan jirde, meşit bulgan mahalleden de bereket bula. Hem de hayırlık bula. Şu anda bu meşit en hayırlı izgiliklerinin ölgenden sonra şu meşiti bizden kullangan sayın bizge ecir bara. Hem altıncısı tevrithul mushaf. Mushaf yani Kur'an biru yaki kaldırı. Mesela meşitke Kur'an kaldırasımı, medresege Kur'an tapşırasımı, yaki birer şakirtke Kur'an alıp birasımı, Kur'an'ı okurga öğrenip çıkkandan sonra Kur'an bulak itesimi. Şuşa Kur'an'ı okugan sayın sana ecri bara. Hem alimler aytar şuşana kıyas kılıp kitap biru. Namaz oku kitabı birdime, dualar kitabı birdime, başka hayırlık öğretirgen vaaz kitabı birdime. Kişi şuşunu, kitapını, şuşu Kur'anlarını okugan sayın hem onu alıp turmuşta kullangan sayın sana nerse bara? Sadaka jariye. Ölsen de bu dünyadan gitsen de sana kabirde bulganda da ecir barıp tura. Şuna göre kayber kişiler tırışalar bitine şakirtlerge, meşitlerge Kur'anlar alıp birige. Şuşu hadis bilen nigizlenip. Hem 7-çisi ol da bolsa doğaşı, terbiyeli bala kaldırı. Biz ölgenden sonra nerse Rabbirhamhuma kema rabbayani sagira degen dua bilen bala kaldırı. Ey Rabbim, nişik mina etiyeni merhametlik, yağımlılık kursetti, sen de alarga rahimli bulsan idi. Bu dünyada kılgan günahlarını yarlıklap cennetke kırtsan idi deyip dua kılışı balalar. Bu en ağırı cemaat. Aşatı, işirtü, kiyindiru, babşe jingen. Emine
үз аңлап, әти-әнием үстерде бит, аңа рәхмәтле булырга кирәк бит дип кул күтәреп әти-әнисен дуа кылучы бала. Мондый итеп тәрбияләргә бик авыр. Әйе. Чөнки куркабыз, мәчеткә җибәрергә куркабыз. Шулай бит. Дуа яклатырганы жәллибез, шигырь яклатабыз Пушкин, Тукай һәм башка шагыйрьләрне. Дуа яклатырга тукта, иге бирәсе бар, нәрсә бирәсе бар. Шулай бит. Әмма аңламыйбыз. Ул инвестиция. Балабыз инвестиция киләчәк тормышыбызга. Biz bu dünyadan kitsek de bizni iske alıp bizge dua kıluşu, bizning isimden igilikli, hayırlı ameller kıluşu. Ham indi so'nggi hadis bilan tamamlaysi kela, Muslim jintig'ida keladigan hadisda İza mata ibni Adam inqata anhu amaluhu illa min salasati. Adam balası o'ldi ekan, joni tanidan chiqdi ekan, yuragi tibudan to'xtadi ekan, şolay bit qabrga kirib yotdi ekan, bütün amali to'xtaladi. Shu. Ajr savob butan ishlay olmay. Kelmay. İlla da magar ish amal bordi, qabrda bo'lganda ajr savobi kelib turashaqdi. Ish amal. Bu to'lalandira tigi hadisni. İlla min sadaqat jariya. Birinchisi sadaqa jariya. Narsal sadaqa jariya? Kishi foydalana turgan foydali narsalar. Mesela avulga yol saldırıp kaldırdın dey, köpür yasadın dey, meşit düzdün dey, kitap berdin dey, su kirttin dey, sanap kitilgen, bütün kişi faydalana turgan, fayda kitire turgan narsalar, bütünisi sadaqa jari deb atala. Meşitke neskemi alıp koydun, balaj jaydirdin, urunduk alıp berdin dey, yaki şuşu minbarını, kişi şuşunda oturgan sayın, şuşu tuzup jimirilip bitken sayın, sina narsasi var. Әҗре бара. Шушы атала садақа җария. Шуңа күрә безгә тырышырга кирәк күбрәк шундый садақалар бирергә. Лампочка биреп куйды. Лампочка янып чыкканчы сиңа нәрсә? Әҗре бара. Икенчесе ди нәрсә ди? Ау илмен юнтафау бихи. Илм. Теге хадистә дә алдык шулай бит. Укыту, аңлату, шәкертләр тәрбияләү. Моны инде сөйләдек, туктап тормыйбыз. Һәм инде валадун салih yad'u lahu. Дугашы балады. Монсы инде тоже сөйләнде. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу кыскача үстән генә кайбер гамәлләр булды. Менә без исән икән, йөрәгебез тибә икән, тырышыйк, ахирәт тормышы өчен дә инвестициялар кылырга. Үлгәннән соң да әҗр саваплар килеп торсын өчен. Шуңа күрә Алла Субханаһу ва тәүфик хидаят бирсен, шушы хадисләрне аңлап, мәгънәләренә төшенеп, аның белән гамәл кылырга, Аллаһ Тәгалә күңелебезгә шушы изге юлга басырга Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fa innahu al-ghafurur rahim.